Әткәм дәште, әнкәм дәште. Балакайым, хәлең ничек? Армадыңмы, сулмадыңмы чит җирләрдә гомер кичеп? Еллар дәште, узган еллар. Чакырдылар яулык изәп. Кайт әле бер үткәнеңнең, яшьлегеңнең таңын бизәп. Шундай безнең җирлектән чыккан аңа без сөйнәбез, рәхмәт итәбез. Сезгә саулык, сәламәтлек, киләчәк җай тормышыгызда зур уңышлар телим. Илһамчыларым кем дигәннән? Әлбәттә инде минем якыннарым. Ул Газизәтием, сөйгән ярым, балаларым һәм дә инде оныгым. Туган як һәм яңадан яңа туган шигырьләрем, җырларым. Якыннар бик сөйләсә бик янатырга, яшәү рәхәт күңел күрен балкып торса, яратырга нур җиһанны күңел кушса. Мине аңлавың өчен, талантың өчен җырларыңны бик яратам. Менә хәзер дә сезнең Болгар радиосында бүгенге көндә 2 җырым көн саен бара һәм икесе дә Айгөл Вәлиуллина сүзләренә язылган җырлар. Алкышлар аңа. Укып чыганда башта төрлечә инде күңеллерәк җырлары бар, моңсурак шигырьләре бар. Укып чыганда башта җылыйм. Берничә тапкыр укыганнан җылый укыйм, аннан соң язам Айгөлгә. Мәйтәм, каян шулай менә шундый матур сүзләр каян килә сиңа дим менә шул башыңа. Аллаһ Тәгалә сине шушылай иҗат чишмәң саекмасын. Шундый матур шигырьләрең күп булсын. Безне, тамашачыларны менә шушылай шигырьләрең белән, матур җырларың белән куандырып яшә. Иң изге теләкләр сиңа. Безгә терәк булыгыз. Без сезне бик яратабыз. Сез безнең иң кадерле кешеләребез. Аллаһның рәхмәте яусын сезгә. Әле шуңа бер сагышта калмый күңелдә. Гомер буе ясын иде сине, әткәм җаным, шулай күрергә. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык кисә, кайгы кисә туган кирәк. Туган белән тормыш үзе көрләп бара, сабырлыктан тугры йөрәк туганларга. 7-нче класста укыган чагында район гәҗитендә Кошкарилар дигән шигырь басылып чыккан иде. Ул шигырьнең әле Кошкарилар дигән сүзне гел белгәнебез юк. Словардан бурадык. Ул без белгән Астра икән үзрәк. Менә сиңа беренче не шигырьнең барлыкка киткән. Күчкә эзләп таптым шушы Кошкариларны. Бу синең Кошкариларның беренче басылган шигырьең. Тере Айгөлне беренче мәртәбә күрүем. Onların балаларында беренче мәртәбә күрүем. Әти-әниләребез, аның әби бабайлары белән инде якын мөнәсәбәттә иделәр. Асим абыйның барлык балаларында хөрмәт итте. Монда утыра торганнар. Яшәүдә хаҗира, яшәү күзем ачып таңга сәлам юллыйм. Шушы үзедә көтүгеме.
süyünüşte, digizlikte, mullukta yaşadığını tilep, min de özümnün yazgan şiirimni sana bülek edesin ki. Allah'ın rahmeti bulsun. Allah Teala sizde de şulay zorlasın. Rahmet. Avulluranları, şıkkuranları, ötürülüp kaplan kılımda. Akbakkalı kişiler, yürek dolu kişiler, İsenler yaşayın gönülde. Bugün İskivaşlı rayonumuzunu gürletti, şavlattı. Şaire, uyze jir kitabı, Rusçanı ayetleşinlikleri mi? Hali bizden Tatarıstan minanı şişken bir oyu. Tulu bir jir kitabı çünkü her bir şiirga jir yazıp olmayı. Oygül'ün her bir şiirga jir katırık ile. Oygül, Ömer kızı Nuriyeva Valiuli'nin icad işasını çıkardı. Yapma.